Өлгергән кешеләр урамда күрсен юк. Монда өлгерә инде как раз, во-первых. Шуны тагы да әйтергә әйтәм. Мин аны где-то менә бу елда гына әйбит, то есть 2013 елда гына әйбит. Где-то 7 кешене санап үтә алам әйбит. Активлар булдылар. Ләкин әйбит, без аларны теге э, тәртиптә генә түгел. Менә кем әле? Айрат Фәрит абый. Фәрит, Фәрит. Фәрит абый. Нинди актив кеше, ул өлгермәгән инде. Чөнки позициясе икенче төрле булды. Аңа клевали, миңа клевать иткән кебек. Позициясе икенче төрле булды. Күп булды ушнан, тагы Алфред дигән исемле егет, тагы да э, хатын-кызлар. Менә монда килделәр алар, килделәр. Килделәр дә бер-ике тапкыр утырып киттеләр. Без әйбит, менә дини кешеләр даже менә конференциядән былтырмы булды әле, яз көне кем, э, кем әле тегене, үзенең карашын Дингә йөргән Таһир исемле бик актив кеше ул, куркак кеше түгел. Әйтергә әйткәндә, без аны туктаттык, тат, кирәкме, дини бит ул, ислам бит ул, юньсез бит ул, дигән кебек тыйдык ул. Вот андый кешеләр и бер теге правый татары, ну и что правый татары? Пусть, ну и что? Аңа ничек бәйләнде, коточкыч теге килмәс булды чынлап та. Аның карашы икенче төрле булган хәлдә дә, ни өчен без әйбит, сразу затыкаем. Вот. Шуңа күрә, конечно, Теге башка төрле уйлаган кешеләргә бит, теге икенче төрле оппонентларның фикере икенче төрле булса да бит, аны теге грубый формада или көлеп әйтмәгез. Мин күпме үзем бит, күпме килмәскә. Мин менә Наил абый белә. Наил абый үзе миңа бер көн әйтте. Хәзер әйтәм. Теге мин хотел вообще не приходить и бер-ике тапкыр йөрмәскә, но сагындырасыз. Башка татарларым юк.